Yemeket, ihtibar. Seyit Baba Kakалы Hüdharay. Hürmetli Respublikamızın yemeket işmekerleri, avuldaşlar, yaktaşlar, Prezidentimizin çakırığı boyunca biz bugün sizde konakta. Konak aşı, kara karşı deyler. Seyit Babaga sizde yaylaular giyinine çakırıp kaytabız. Rahim etiniz, karşı alırız, kütüp turabız. Danlı iliminin Başkırtıstanım, Monglu iliminin Başkırtıstanım, Dağdar iliminin Başkırtıstanım, Dan yırlayım hine doğan ilim, Dan yırlayım hine doğan ilim. Başkırtıstanım, Monglu iliminin Başkırtıstanım, Dağlar iliminin Başkırtıstanım, Dan yırlayım yine doğan ilim, Dan yırlayım yine doğan ilim. Kadirli avuldaşlar, esey kusağınan düşümünen, basır basmaz tepeyi turumünen, tuğan toprak hizdi bepleni, başığızdı hıypap üstürdi. Yaktaşlarımız, hiz hazır, il ağahı, il ineleri. Uyğızda Başkırtıstan, dünya gəmi sikiz meşakkatler. Emme unutmağız, hizdikisi vatanığız, Seyit Baba küte. Tuğan yağızga yışırak kaytığız hürmetli yaktaşlar.
Хәзер мин сәхнәгә республика мәгариф министры Зиннәт Абдуллаулы Аллаяровты һәм мәдәният һәм милли сәясәт министры урынбасары Ольга Николаевна Ишбулдинаны сакрам. Рәхим итегез. Хөрмәтле гафуриллар, хөрмәтле Сәйд Бабалов, авылы халкы, хөрмәтле Әхәт Хызырович. Әле мына ошондай сәхнәлә безнең башкалабызның иң мәшһүр залдарының бере Конгресс холлда әлбәттә ошондай мәдәни саралар үткәрелеп тора еш. Ләкин ошондай бөтәбезнең дә күңеленә хуш килердәй, алкыштарга күмеп каршылардай, һәрбер сыгышы үзенчәлекле булган концертлар кирәк, чөнки үзенчәлеге зур. Ошондай олы концерт, һәйбәт күргәзмә безне үзебезнең мәдәниятебез белән тагын бер тапкыр таныштырып үткән өчен инәйдәр, агайдар, яшь кызлар һәм егетләр, бигрәк тә әле монда торган безнең талантлы малайдар һәм кызлар һәм әлбәттә район бөтен халкына, хуҗаларга, президентыбыз һәм хөкүмәтебез исеменнән зур рәхмәт. Bunday саралар кирәк була. Менә әле ошо залда 3нче тапкыр республикабызның районыннан килеп, бер авыл куйган концертты күрәбез. Бұл әлбәттә авылдар өчен дә, Өфө халкы өчен дә бик кирәкле сара. Әле менә Сәйд Баба авылын әйтеп киттеләр. 2003 елда президентыбыз указы менән тарихи мәдәни үзәк дип игълан ителгәнен. Буның үзенең кирәклеге бар. Безнең халкыбызның йолалары хакланырга тиеш. Тарихты без белергә тиеш без. Шулар нигезендә үзебезнең балаларны, яшьләрне тәрбияләргә тиеш без. Әле монда ошо сарага әзерләнгән вакытта, һез монда ошо юлларда үттегез. Тагын бер тапкыр айланып кайттыгыз тарихка, уны өйрәндегез. Йолаларны тагын бер тапкыр тергездегез. Без беләбез, сезнең авылыгызда yollardan, гориф-гадәтләрдән хакланып үтеп килә икәнен беләбез. Шулай ук шәҗәрә байрамдары, республикала булган байрамдар, һезнең авылларда беренчеләрдән булып үтте. Шулай ук башка юлларда үткәрелеп тора. Әле менә уларны монда алып килеп күрәтү, уларны тагын бер тапкыр барлап сыгу, тергеде ул һезнең өчен кирәк ине. Менә безнең өчен, Өфөләр өчен уның кирәклеге тагы да зуррак. Яшерен түгел, халкыбызның юллары, менә гориф-гадәтләре ул кала yerində түгел, авылда хаклана. Авылда уларның нигезендә күсәгелеш бар. Ул бер буындан икенче буынга бирелә бара. Шугала менә шундай тарихи үзәкләрнең булуы һәм уларның ошында килеп безгә үзләрен күрсәтүе, безнең тарихыбызга, мәдәниятебезгә алып кайтуы безнең өчен тагы да зуррак кирәк ине. Менә бүген каванам был сарала уллар белән бер рәттә балаларның да катнашуына. Әле менә күргән күргәзмәлә күптәрде таныштырдылар укытучы дип, башка өлкәлә эшләгән иптәшләр дип, һәм балаларның, укучыларның катнаштылар дип. Димәк, йолалар балаларда ла буласак, уларда хакланып каласак. Беренчедән, икенчедән мин әйтернем, Гафури районының мәгариф системаһы, ул безнең республикала алдынгы мәгариф системаларының бере. Андагы мәктәпләрдә тарихка таянып эштәләр, онда яхшы белем бирәләр. Кирәк икән инновацияларда кулланалар. Без ул мәктәпләр нигезендә һәм менә балалар иҗади үзәге нигезендә төрле республика саралары үткәрәбез. Сәйд Баба авылы ул республикадагы иң яхшы мәктәпләрнең бере. Мисал, ул былтыргы елда 1 миллион сумга бүләкләнде президент гранты менән. Мин тагы бер тапкыр һезгә ошондай олы байрам безгә бүләк иткән өчен зур рәхмәтне белдерәм. Һезгә уңыштар, киләчәктә һаулык, бәхет, тагы да ошонда очрашырга ятсын, Алла бирһә. Дорогие друзья, уважаемые гости столицы Башкортостана, сегодня мы с вами стали свидетелями уникального события. Это событие в культурной, я бы сказала, в исторической жизни многонационального Башкортостана. Сегодня встретились добрые друзья и соседи. Сегодня встретились жители Гафурийского района с выходцами из Гафурийского района. Сегодня встретились
народы Башкортостана в столице Башкортостана, городе Уфе. Сегодня встретились мудрость и молодость. Действительно, очень приятно сегодня было видеть в зале, на этой большой сцене Конгресс-холла, самодеятельные коллективы и артистов Гафурийского района. Мы стали свидетелями того, как в Гафурийском районе Республики Башкортостан сохраняется самобытная культура народов Башкортостана. 14 историко-культурных центров Республики Башкортостан объединены единым домом дружбы народов Башкортостана. И центром культуры Башкир стал исторический культурный центр Саид Баба Гафурийского района. Цвети и процветай, Гафурийский район. Давайте вместе пожелаем этому уникальному району светлого будущего, счастья, здоровья и как можно, чтобы больше рождалось таких замечательных детей. За ними будущее. Спасибо огромное всем тем, кто принял участие в этом замечательном, уникальном празднике. Мы сегодня говорим о том, что развитие на этой большой сцене получает культура Гафурийского района. Все новый и уже качественный такой уровень. Мы гордимся и благодарим. Я хотела бы пригласить главу Гафурийского района Ахат Хызырыч вас на сцену, потому что действительно при вашем активном участии и поддержке историко-культурный центр Саид Баба представлен в таком уникальном свете. Ахат Хызырыч, я хочу вручить вам от Министерства культуры и национальной политики Республики Башкортостан цветы. И памятный подарок району. Ахат Хызырыч, и мне бы хотелось пригласить на сцену руководителя историко-культурного центра Саид Баба. Также от имени Министерства культуры и национальной политики Республики Башкортостан мы хотим вручить памятный приз. И, конечно же, цветы от молодости, от будущего. Ахат Хызырыч, и в вашем лице я бы хотела поблагодарить ваших помощников, всех тех, кто принял участие и приехал сегодня, и подарил нам такой замечательный, уникальный праздник. Давайте все вместе поаплодируем еще раз и поблагодарим всех за предоставленную возможность нам отдохнуть и встретиться всем добрым друзьям. Спасибо! Разрешите мне в вашем лице, во-первых, выразить огромную благодарность правительству республики, президенту за предоставленную нам возможность выступить в самом прекрасном зале нашей столицы. Высказать слова благодарности тем, кто нам помогал. Это специалистам Министерства культуры, работникам Министерства культуры, нашим режиссерам, помогали кто из телевидения, наши выходцы и вообще работники телевидения, обществу Табын и, конечно, вам, дорогие саид-бабинцы, наши самодеятельные артисты, и также руководство Саид-Бабинской сельской администрации, которое тоже вложило огромные силы и средства, чтобы сюда приехать и показать свое искусство. Мы видим, что искусство, культура в Саид-Бабе развивается. Хотелось бы, чтобы параллельно с ним развивалась экономика этого населенного пункта. Саид-Баба Герлай, Библиялар, Бик Матурты Бядалар, Шабитинде. Рәсем пешерәләр, Аллаға шөкер. Тагы берни, бидән, ул авыл хуҗалыгында икътисади өлкәлә шундый ук зур уңышларга өлгәшергә Аллаһ Тәгалә ясын дим. Тырышырга кирәк, иптәшләр. Әйткән һүзләрегез килһен, Ахат Хызырович. Хөрмәтле якташлар, бүген без һезнең белән хушлашабыз һәм киләсәктә лә ошо залда янә очрашканга тиклем тибез. Сау булыгыз, хөрмәтле якташлар.